Алар, субханаллах, менә гомердә мин пәйгамбәребезнең сөннәтен тиешле рәвештә тормышка ашыра алмыйм дип куркып, үзләрен мунафик дип санаганнар, машалла. Пәйгамбәребезнең сөннәтен тиешле рәвештә үти алмыйм дип, субханаллах. Һәм мунафиклыкның ниләре бар? Шартлары дип әйтик инде мунафикның. Һәм ул асылда ла илаха иллаллах белән бәйле түгел. Мунафиклык Мухаммад Расулуллах дигән шәһадәт белән бәйле. Һәм галимнәребезнең китапларын игътибар итеп карасагыз, мунафикларның билгеләренә, мунафик булуның шартларына дип әйтик. Нәрсә китә? Беренче, мин теге тәртибе буенча китермин, якынча мәгънә китерәм. Һәр вакыт Мухаммад Расулуллах дигән төшенчә белән бәйле. Пәйгамбәр, Мухаммад пәйгамбәр алып килгән нәрсәгә канәгатьлек белдермәү. Пәйгамбәрбез алып килгән нәрсәнең нәрсәсеннән булса да канәгать булмау. Пәйгамбәрбез сүзләрен ялганга санау. Ислам дине куәтләнә икән, көчәеп китә икән, аңа ачуы килә. Һәм киресенчә ислам дине зәгыйфләнә икән, мөселманнар зәгыйфләнәләр икән, ул шатлана, субханаллах. Менә күрәсезме? Мунафиклыкның, мунафик булуның билгеләре. Һәм сахабалар да менә шуннан курыкканнар. Без тиешенчә пәйгамбәребезнең сөннәтен үти алмыйбыз бугай. Ул алып килгән нәрсәне тиешенчә үти алмыйбыз дип куркып, менә шуны мунафиклыктан курыкканнар, субханаллах. Һәм без ни өчен әйтәбез, бидгат әһелләре дә алар мунафиклар булуы бар дип. Һәм урысча әйтсәк, очень большая вероятность алар мунафиклар. Без әйтмибез, фәлән теге бидгат кылучы ул мунафик, теге бидгат кылучы ул мунафик дип. Ләкин асылда бидгат кылучыларда мунафиклык бар. Ни өчен мунафиклык? Чөнки алар пәйгамбәребез алып килгән нәрсәгә канәгать түгел. Алар пәйгамбәребезнең сүзләреннән канәгать түгел. Алар пәйгамбәребезнең сөннәтеннән канәгать түгел. Әгәр дә пәйгамбәребезнең сөннәте көч ала икән, пәйгамбәребезнең сөннәте күтәрелә икән, аларның ачулары чыга. Алар кутыралар. Алар яныйлар. Әгәр менә шушы сөннәтне үтәсез икән, шулай була. Әй имам, әй мәчет хәзрәте, пәйгамбәрнең менә шушы сөннәтен үтәсәң, сине имамлыктан алабыз. Амин дип кычкырмагыз. Кулларны күтәрмәгез. Фарыз намазыннан соң зикр итмәгез. Булар бөтенесе дә субханаллах пәйгамбәребезнең сахих хадисләрендә, сөннәтендә килә. Һәм бу кеше пәйгамбәребезнең алып килгән нәрсәсенә канәгать түгел, пәйгамбәребезнең сөннәте үскәненә моның ачуы чыга. Киресенчә пәйгамбәребезнең сөннәте кими икән, пәйгамбәрнең сөннәте сүрелә икән, аның күңеле күтәрелә. Һәм бу кемнәрнең сыйфаты? Һәм бу мунафикларның сыйфаты. Субханаллах, машаллах. Мунафик иртәнге намазга килмәүче генә түгел. Ул хәзрәт дип атаган кеше әле иртәнге намазның барысында килеп укыйдыр. Ястү намазының барысында укыйдыр. Субханаллах. Менә без санап киткән нәрсәләрне. Нинди куркыныч хәлдә менә бу кешеләр. Нинди куркыныч хәлдә менә бу кешеләр, субханаллах. Һәм булар үзләре дә моны аңламыйлар. Булар моны үзләре дә аңламыйлар. Без әйтмибез, менә фәлән хәзрәт мунафик дип. Менә фәлән кеше мунафик дип, чөнки ул менә шулай дип әйтә. Менә фәлән мөселман, фәлән кардәш мунафик, чөнки ул менә шулай дип. Юк. Без шәхесләргә тимибез. Шәхесләр белән бәйләмибез, ләкин без гомуми картинканы әйттек. Менә шулай эшлисең икән, бу мунафиклыкның билгеләре дип. Менә бу мунафиклыкның 100% булган билгеләре. Сак булышыңа күрә, син мунафик түгелме икән? Һәм синең мунафик булуыңа бик зур вероятность гарантия бар дип әйтик. Шуңа күрә менә нык сак булырга кирәк, пәйгамбәребезнең сөннәтенә каршы килүдән, пәйгамбәребезнең сүзләренә каршы килүдән. Хәтта син моны гомергә ишетмәгән булсаң да әлеге сөннәтне, синең булуың, синең нәселең, синең татар халкы моны туганнан алып дигәндәй бүгенге кадәр ишетмәгән, белмәгән булса да, ләкин сиңа сахих хадис килде икән,
Сәми'ана ва атa'ана. Ишеттек һәм буйсынабыз. Битте китте, субханалла. Менә шуңа бик нык игътибар итәргә кирәк. Бик нык игътибар итәргә кирәк. Бик нык игътибар итәргә кирәк.